21 апрельдә Политехник колледжда район шәһәр мөселманнары өчен ифтар уздырылды. Авыз ачу мәҗлесе район хакимияте булышлыгы белән мәртәбәле кунаклар катнашында 8нче мәртәбә оештырыла. Ул Коръән аятлары уку белән башланды. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Ар-рахманир рахим. Ya Rabbim, үзеңнең рәхмәтләреңне өмет итеп кулларыбызны күтәрәбез. Ya Allah, син безләрне ишетеп торучы һәм күрүче. Разиф Кәримов районның социаль-икътисади торышы, алда торган эшхәмәләр турында сөйләде, халыклар дуслыгын ассызыклады. Район буенча бүтән планлаштырган эшләребез бара. Республика буенча республика президент программалары дибез бит инде Рустам Нургалиевич Миниханов президентыбыз берсен генә дә кыскартмады. Барысы да дәвам итә. 53 ишек алдында гына программа наш двор буенча почти 200 миллионга эшләр эшләнәчәк. Узган ел без 35, аның чейінде 32 ишек алдында эшләр эшләгән булсак, бу да искиткеч күп эшләр. 15 катлы йортларда капиталь ремонт 100 миллионга якын эшләнәчәк. Шул вакытта быел менә безнең юл төзүчеләребез утыра тоже Нариманов урамын без тәвәккәлләргә тиеш. Менә монда хәзрәтләребез утыра, аларның үзләрендә дә без кунак булып кайттык. Шаллада да, Түбән Камада да, Мөслим районында да Аллаһның рәхмәте яусын. Без шушылай йөришергә тырышабыз, аралашырга тырышабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля тәннәребезне сәламәт кылган. Бүтән җиребез эшләп тора, кулларыбыз, аякларыбыз йөреп тора. Үзебезнең ала торган ризыгыбызны үзебез авызыбызга салып ашый алабыз. Бу Аллаһ субханаһу ва тааля нигъмәте. Авыз ачылды, мөселманнар иңгәйин торып акшам намазы укыды. Гайрил мағдуби алейһим ва рад-даллин. Оннан ашханәдә тезелеп киткән өстәлләр артында ифтар ашы оештырылды. Ул изгектап сүзләре, хәзрәтләр вәгазьләре белән уралашып барды. Колледж коллективы елда ураза тотучы мөселманнарга тәмле ризыклар белән мәҗлес оештыра. Мондый мәҗлесләр район шәһәргә, уку йортына зур нигъмәт, бәрәкәт, тынычлык иңдерә. Күмәк ифтарлар мөселманнар иманын, калбен ныгыта, күңелен сафландыра, берләштерә. Резима Кашапова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.